Хорошо итеп алкышлыйсыз. Аллага рахмат ясын сезге. Башкарып чыкты. Азыр моңсу жер. Сүйлөшүп. Зülfire Kuan kıyalmayın. Şakır Ali mini. Hey Cimri. Bugün ne kol tutmayın, ne ayak tutmayın. Şimdi yeminler. Birinci Kozan konsertim var, şöyle olarak gerek olan. Bugün yırtan. Bunda tutmaydılar olayı mı? Şakır Ali mini. Berek oturmayı. Batıraşlı stajyerler malay sizin dostu görmem. Yoktur. Konsertler yapıldı, maşına oldu Celil'de de rahmet, güzel rahmet mi Turkay'ı. Malatya yolları rahmet selam min birinci redde. Selam. Malatya yolda da var olmuşlar, tuluzalar sizge. Rahmet. Здравствуйте. Молодцы, братым, так держать. Рахмат, брат. Там, Зульфирянны, не қалдырып кеттің енді. Айтам бит онда. Илинка, привет. Рахмат күштен ашың үшін. Дина, келе біздің yanımызda. Қазір Зульфирян бек маңсу жері, шоңа көрем. Мен анда менің көңілім тұтыра тұрған жер. Не могу. Бұлайда шондай күн. 4-те ятып ұйқладым. 7-де ұяндым. Полметрге батып өтіп. 39 температурам. Күшке біраз бивать еттік. Зорланып айтмайым. Именно бүгінге шолай тұрып келгенге көре ошым келе. Шындай ақша концерт қарайбыз. Рахмет. Сәлем. Чистайдан. Ұзақ қарақта кетті бұға емі? Фирем күстемесін. Амин. Рахмет. Здравствуйте. Молодцы. Оқтанышқа қойшан. Оқтанышта бұлдық қына өтелдік атынаны. Привет. Бегейбет. Көріне. Біз ертегі алдай берсек. Келіштек. Шәлдегі концертіңіз бегі ұшады. Мен өзіме де ұшады. Рахмет. Оқтанышқа да сәлем. Сен де ұшады ма? Келмедің кетсейін. Динеге сәлем бірінші реттен дегенлер. Рахмет. Байсылу апа. Привет. Қалдары кесін шеп. Әйбәт, Алла шүкір. Апастан да сәлем дегенлер. Ненде жыры? Әтейіме жыры. Привет. Мәстімнен де қорайбыз. Рахмет бігізір. Стәлі тамақ қада бек көп сәлем. Бұға сіздің кітап Алла берса, келе сатын аларда бітінділ. Камы тамақ. Ада бек көп сәлем. Ғафетігіз. Нашой ütелер жібермес үшін тағылам тігінді. Желде концертіңізді Қозанға қойтып мақтап, қалларым бітті. Үш кіші кетті. Бүгін менің туғанлар бек ұшатып отырадыр. Ей, рахмет бек зор. Міне бейт. Рахмет яусын. Сіз супер рахмет. Олайықта түгілдер енді. Здравствуйте. Салқын лимонад. Ішме алмас. Салқын түгіліл вообще-то. Мен айын кішегіне күндізік әйбәт деп ләккән едейін. Мен кіші шәлілер шолай ішлеп шықтым. Алмаз Октябрьскіге қошам келесіз. Октябрьский планда графиктің қораға керек бар мекен. Балташқа келмейсіздің тағын жоқтыр, олай сұраушы жоқ. Шағырданға қошам келесіз. Тоже бек сұраушы жоқ. Олмас ауырттан бек қатыны келебіз ауыртсақта. Өзімді шул. Беде бізде келебіз бет. Сәлем Алмас ауылдарға келесіз келмейме. Концерт білен. Біз ерегіз ауылдарда. Біздеге көрмәгіз, үзілікмәз кей. Біздің ауылдан да бара. Барып келейм әлі. Bir ölüş. Alır ile seni Kader ibet. Teşekkürler bir konuşta sayılısız muhatsı bekleriz. Amin rahmet. Ağırmazsınız rahmet. Paşam baray. Bilmiyim. Muhtarsız gel. Ben yazanım ben serinlersin elim sana. Bakın şaşarının, az sada
Ну, тегінде керек зарядка сырты. Мен апеке айтканчыгына. Пожалуйста. Зарядкада отыра Нож біздің түсірге. Yok, o'sha зарядка алып. Алай оқылмаған екен. Сәлем барыңызға да. Алмас оқымады ем. Мен әлен шықшан бұғайым. Партийный задание берділер. Все, зарядка атықты. Тоғышым ату. Сен кетмей ме әлі? Привет. Привет, привет. Бүгінгі концертның қонағы Рафис Калимуллин. Сәлем, Эльза. Оршаға біз келген едік енді ақыры. Оршаға келген едік. Шул концерт бомба. Келігіз кел. Әлі біз Татарстан районларында болашақпыз бұл арада. 19 тілеші бағай. Чыкмагуш районына. Хәлләр әйбәт. Актанышта бик матур булды. Рәхмәт. Без Актаныштан бик авыр кайттык. Мин иртән 5-тә кайтып җиттем анда. Вот. Динә сәлам. Сез бик нык ябыктыгыз. Ничек сырын әйттегез әле? Бик зур сәлам. Рәхмәт. Шул мин 13 килограмм ташладым. Сыры юк. Бар тик эш күп. Рәхмәт. Эш күп. Һәм әзрәк борчылып алдым. Мин Дина Закирова, скрипкачы булам. Борчылып алдым, шуңа мин борчылгач бик каты скидывай, конечно. Шул. Хәзер алмас килеп җитә. Чыкмагыз. Әлмәндәргә килегез. Ярар әйтербез. Порошоклар ниләр эчмәдем, ябыгы буенча сорасагыз, энеллар ниләргә каршы мин. Шуңа бар тик контрольгә алырга кирәк инде үзеңне. Булай мин фитнеска йөрим, өлгергәндә. Рәхмәт. Тыйнак акыллы. Тырышабыз инде без. Нигә борчылдың? Сәбәпләре бар. Борчылам дисәң, сәбәпләре табылып тора. Шул. Бүген тулы зал дисәң дә була. Ярар борчылмам. Муслим, әйе, Муслимгә кайтып килдем. Мин 1 ел Муслимгә кайтмаган идем. Быел менә теге елның февралендә кайткан килеш. Шул. Минем аккаунтка язылыгыз, Дина Закирова аккаунтына. Мин шулай прямой эфирларга чыгып калыйм. Ашыгалар йолдызлар. Мин Муслимнан әйе. Муслим районы. Әти белән әни Муслимнан, әниләр Массаудышы, әтиләр Райпо каршында торалар, әбиләр мин. Бер кем белән үзгә җырлау бик моңлы ихлас күңелдән җырлый, бик иштәлекле, уңышлар, бик яратам үзебезне. Музларга җиткерәмен, үзләре укырлар. Бик зур рәхмәт. Ярар, рәхмәт. Шәлгә килә алмадым. Шаймы? Әнигезгә бик күп сәлам әйтерсез, яме? Рәхмәт. Әти, минем әним мәрхүм булды 2 ел элек. Әти Чаллыда тора. Булай чыгышыбыз белән без Муслим районы, Муслимнән үзеннән. Мин җырлыйган скрипкачысы. Менә туры эфирга утырттым. Как дела у вас? Миннән көләләр монда. Нәрсә көлә? Сез йөзек кашыннан алай көлмәгез. Ул безнең бердәнбер кабатланмас һәм ничек красотка. Рәхмәт. Концертның соңгы блогы бара. Аллаһка шөкер, әйе. Иртәгә тагын бер шушындый. Әйе. Киләсе килгән кешеләргә әле билетлар бар. Бар, әйе, шуннан да. Концерт бетмәде, хәзер эфирның чыгышы. Мин шушы күлмәктән калам инде роза. Яры. Тегениләр олай биттеме? Конечно, сен алырны ушыга керек. Или ол куйрада яңа күлмәк. Берсенә Минем аңа күлмәкне сөсенгән. Булдырган. Зөлфирәкәй сине яратабыз дигәннәр. Зөлфирә Динә, без супер дигәннәр. Рәхмәт. Рәхмәт.
Менә минем аккаунтыма язылдыгыз әле. Мин анда аш-су видеосы куярга җыйнам әле яңаны. Әйме? Мин, кстати, Галия апаның сырын ясамакчы булам. Теге твороклысын. Давай. Минем Президент тоже сырасы белән. нык тәмле. Зөлфира, син искиткеч концерт бик матур бар. Рәхмәт. Ишетелә минем племяннигым ул. Илфирның тетясы монда. Хани нәрсә була хәзер? Ха, тотынышы кулны кулга алмаздан башка бер җыры. Теге өзелесе юк. Сарымсак. Сарымсак инде. Нәрсә җырлый ул ха? Минем тотран җыр инде. Менә бит тук. Тагында. Тагын. Тагында и потом безнең җыр. Хәзер Сахнада. минем яраткан җыр булачак. Дуэт Зөлфира белән Алмазның дуэтларын бик яратам. Минем иң яраткан композиция бу концертта ул әлбәттә Папури. Зөлфираның башкаруында. Зөлфира кебек башкаручы юк. Бу җырларны Юк, әйбәт. Мин күпме Папури ишеткән бар, иң уңай, иң җайлы, менә рәхәт Папури. Почти. Әйе. Секретарь. Юк, аның җырлары да бик грамотно иткән. Рәхмәт. Иншаллада көтәбез. Приятно. Зәлияне күрсәтмәсә әле, минем бу вакытларда вакытым юк. Зәлия әтисе белән күбесенчә. Шулай яхшы. Динә бит безнең кешли. Мин бүген, кстати, Зәлияне алып килмәкче идем. Әни, мин филармонияга больше бармыйм. Берсендә филармонияга алып килдем дә, ниләр балкыш фестивале иде. Анда әбиләр Зәлияны затюкали прям. Шундый менә битләреннән тоталар. Син алмазын телефонын узасың. Ул миңа тоттырды да кайтып китте. Син әйбәт. Мин кичек күрсәтмәй тора. Давай. Все, күрсәт. Так. Дәттәш, бу алмазын телефонын ни әле? Инде Даже миңа 500 кеше. Даже миңа да бирәт. 500 кеше миңа керә дип Я беләсең. в шоке. Язылым сезгә Казанда Камал театрын күреп кайттым да. Рәхмәт әйе. Мин Камал театрында инде 12 ел эшлим. 12 ел. Анам күте. Мин 2006 елдан 2006 елдан 14 ел буламын. Юкта 2007 елдан 13 ел була. Вот собырсың. Мин калфаксыз яшь күренәм. Дидләр миңа. Инде. Калфак белән өлкәнрәк күренәсең. Ярар. Калфак үзенчә бар. Калфаксыз да булмый. Мин үзем дә туйып китәм түгел инде кайбер чагында калфаксыз да чыгышлар ясыйм. Бу бит Динәнең изюминкасы. Калфак белән барыбер ниндидер образны тулыландырасың. Хәзер Мин нишлим инде хәзер? Әйдә, мин тоттым пока. Мә, пожалуйста. Мин киттем сәхнәгә. Ассаламу алейкум. Можно я вот так сделаю? Я вот так сделаю. Мин Динә кебек бик матур түгел, но сөйләшүем дә бик матур түгел. Но сезгә мине тыңлыйсагыз булачак. Безнең бүген Аллага тапшырып беренче сольный концертыбыз китеп бара. Аллага тапшырып. Без һәрбер килгән тамашачыга баш еп зур рәхмәт әйтәбез иң беренче чиратта. Аннан соң нәрсә әйтим? Безгә рәхәт. Безгә рәхәт сезнең белән. Ничектер күңелләр тула, рәхәт инде. Әйтеп бетергә сүз хисләр. Минем әле менә беренче теге интро вакытында чыкканда, минем йөрәгем менә шушында ишетелә торган. Шуның кадәр кул чабулар. Астагфирулла. Теге басып торасың, неужели без шуның кадәр алкышларга достойны инде дип аптырап басып торган көн менә бүген. Бик зур рәхмәт безгә шуның кадәр хөрмәт иткәнегез өчен. Менә шул. Инде иртәгәгә безнең концертка билетлар әле һаман да сатуда бар. Менә шул ук Марат исемле егеткә шалтыратып билетларны белешә аласыз. Һәм инде яки миңа яза аласыз билетлар буенча. Без бәлки билетон сайтында анда бәлки калмагандыр билетлар. Шуңа күрә шул минемдә насабып нискатки чыкты. Ярар, так. Хәлләр так. Сезнең аккаунтыгыз нинди? Динә паҗырлык әлдә карадым да рәхәтләнеп еладым. 2 көнлек бергә идек, ә бүген телевизорда гына дип.
Міне передам. Сіздің аккаунтыңызды жазыласы келеді. Дина Закирова, Зульфира сәлем, сәлем адырым. Сәлем Зульфира сәлем, Рүзәл хәлләнчик әйбәт. Динәнең тавышыгыз матур, рәхмәт. Күршәк кебек матурсың. Без бүген иртәнге 4-нче яртыда яттык. Аннан соң 6-да тордык. Алмазның 39-да ничәдер температурасы. Шанкыры йокламадык без. Менә шундый йокламаган килеш, йөрибез Аллага шөкер. Эшкенә ултырсын. Йокламабыз да, ошамабыз да, сезне концертларга йөрегез. Зульфира молодец шәп җырсың, рәхмәт. Барыгызга кайнар сәлам. Альнапа привет. Ничәләр? Безнең уже последний блок бар Альнапа тапшырып. Сәлам Зульфира, Түбән Кама качан киләсең инде? Түбән Кама, Нижнекамск, безнең то ли 10 мартта, то ли 11 мартта икесенең берсе безнең рекламалар бара. Начар бара мәле безнең рекламалар. Зульфира сәлам, сешене молодцы. Рәхмәт, Урман кызы. Сәлам Зульфира, сәлам. Барыгызга молодцы, бик матур җырсы. Рәхмәт. Иртәгә киләс алырса. Аха. Син бик матур мәхәббәтле җырлавыз. Рәхмәт. Сез шундый ук әлбәт көтә. Аха. Сез ашагансыз кем белән? Алмаз белән что ли? Алмаз белән без ашамаган. Бик матур тавышым, уңышлар рәхмәт. Сездә бик шибәр тавышыгыз да бик матур, бәхетле булыгыз, иң мөһиме рәхмәт. Сезгә дә шундый ук теләкләр. Җәйдәге чыгышыгыз бик шат, Зульфира, синең тавышың шәп. Огонь. Так приятно. Зульфира, сиңа җадым, уңышлар җаным, җат шишмәң сөякмәс, тавышларың бетмәсен, в общем, ярдәм син җыравны. Тавыш бетә күрмәсен, тавыш бетсә, мин дә бетәм. Шәйлдә бик күңелле булды, рәхмәт, эшегезгә уңышлар, рәхмәт. Иртәгә килә заларса, рәхмәт. Привет, матурым, күптән концертлар, рәхмәт, Регина. Синең кашан була инде? Исән Зульфира, сез шулкадәр матур җырсыз сәфәрне, рәхмәт. Сез бик тә матур тавышыгыз, бик мөлаем, рәхмәт. Бигрәк матур җырсыз, уш китмәле тавыш Зульфира сиңәрдә. Рәхмәт. Алмашалда концертыгызга билет алып. Рәхмәт. Очень приятно. Тавышыгыз матур, рәхмәт. Молодец, Зульфира, бик матур җырлыйсың, бөтен җан тәнеңне биреп, уңышлар сән бәхетле булыгыз. Җанымны, тәнемне бирмичә, бөтенләй мин җырлыям, мин аның ноталарына да эләкмим. Әгәр миңа ул җыр ошамый икән, кемдер мәҗбүри кыстатып, шулай итеп, әйдә менә бу җырны җырлап дисәң, мин җырны җырламыйм. Бары тик үземнең репертуарымда, үземнең тормышымда булган хәлләр. Элегрәк мин аерылу темасына бик күп җырлар җырлыйдым. Хәзер инде ул темаларга бик җырламый башладым. Аерылышлар булганга түгел, просто ничектер менә Фирза абый миңа җырларын бирәдер, мин ничектер ризалашып, аның җырларын алайм. Матур җырлар на самом деле. Но инде хәзер аерылышу турында җырлар җырлыйсы килми. Әз генә яры. 1-2 җыр. Хәзер мәхәббәт турында җырлыйм. Молодец, Зульфира, бик матур җырлыйсың. Бөтен җан укыдым. Бик улың дигән җыр кашан чыга? Бүген или иртәгә дигәннәре. Габишева кашан киләсез? Мин аны уйладым, кстати, Габишевага ничектер безнең концерт куелмаган да. Үзең сөйләмә, аха, сез тоже сөйләмәс. Привет. Сабар районы Икшин авылында көтәбез. Ярар. Сәлам хәлләрен ничек, рәхмәт, әйбәт. Үзегезгә ничек? Октябрьскә кашан киләсез? Апрельдә безнең Башкортстанның вообще рекламасын эшләгәнебез, гафу итмәбез. Без Башкортстанга апрель аенда киләбез. Карагыз. Җимешләр Аллаһ Тәгалә ярдәмендә ташымасы. Рәхмәт. 11 март Түбән Кама. Әйе, Жасмин белән охшасыз. Юк. Алмазның шигырь укыган күрсәтегез әле. Юк. Сәлам Зульфира, концерт бетә, просто мин тизрәк кенә укыдым да сәлам. 583 кеше. Шуметь. Сәлам Зульфира, хәлләнчик әйбәт, үзегездә ничек сәләтләшә көтәбез, рәхмәт. Без дә көтәбез үзегезгә. Исән сез Зульфира, матур уңышлар сәясәт алда көтәбез, рәхмәт. Мине, кстати, төнне Кандалакига шатар, менә шуңа күрә шулай тиз укыйм. Мин сезне бик яратам, үзендә искиткән шулай тор тавышында мин моңлы, рәхмәт. Уңышлар телим сезгә. Сәлам сезне. Алмаса уңышлы узып китсен концертыгыз, рәхмәт. Тавышын шишмәш правына тиң. Юк инде, карга шикелле. Мәсендәге искиткеч концерт өчен рәхмәт, рәхмәт. Кашан киләсез соңгы концерт белән Алабуга шәһәренә? Алабугада без булдык, мен түгел, соңгы Алабугада. Алабуга. Ну, карага кирәк, мартта түгел микән? Концертта иртәгә аппак кар турындагы җырыгызны җырлыйсың итә, конечно. Бу бит не визитная карточка, яңа җырлар чыгачакмы? Әйе, әлбәттә эшлибез. Уңышлар сезгә рәхмәт. Шәмәрдәнгә кашан киләсез? Бирә кайчан? Попури кашан чыга интернетта Зульфира? Попури чыкмаячак. Әтиң турында җырны елап тыңладым. Әтиңә ни булды, шилләдеме? Әти турында сораулар бирмәсен, короче, авыр. Иртәгә чыгышканга кадәр рәхмәт. Ну, матур теләкләрегез өчен рәхмәт. Лесхозга да килегез әле. Юк, прикольный, рәхмәт. Үзәктә кашан киләсез? Чыкмавышка бардык, концерт процессы тиршә булды, молодцы. Рәхмәт. Түбән Якәгә дә килегез әле тагын. Килегез. Карга түгел инде, карга инде. Авырткан килә тавыш. Мин үземне бик матур тотмыймдыр инде ул. Мин авыл кызы. Уңышлар сезгә рәхмәт. Алабуга 28-дә. Аха, бик матур тавышыңны сакла. Ярар. Хорошо. Бу миңамы? Рәхмәт.
Unutmasına gerek. Давай. Рахмет. Пока. Иртеге келіңіз, еме? Бигматор точно. Принимайте комплименты с благодарностью. Благодарю. Мне очень приятно. Хәзергә инде без сезнең белән сау булашабыз. Чөнки хәзер безнең мәхәббәт җырыбыз була, 2 җыр, и потом без сау булашып филармония концертлар залынан кайтып китәбез, Аллага тапшырып. Менә шундый хәлләр. Барыгызга да хуш, сау булыгыз. Без сезне бик яратабыз. Вот так сильно любим. Вот так сильно. Пока.